Мин әйтәм, менә шулай чакырдылар, дип сорадым инде. Әй, Миләүшә, барып йөрмисеңме әллә, бигрәк ерак бит, менә биш сәгать юл бит инде. Мин әйтәм, барам, анда мин профессорлар күреп кайтачакмын. Син менә, мин әйтәм, кешеләргә минем хатын профессорлар кырында булып кайткан дип сөйләрсең, дидем. Барып әйтә аласыз инде. Институтка укырга керергә кирәк. Институтларны күп бетердем инде, КФУны, университет бетердем, институтны бетердем. Хәзер инде икенче бер ступеньгә күчәсез, кандидатский язарга. Мәктәбебездә биш кенә бала калды. Алардай мәктәп бетсә, сезгә беренче Сезгә уңышлар, эшегездә әйбәт итеп эшләгез, журналларыгыз бик файдалы, конкурсларыгыз бик файдалы. Чөнки конкурста катнашып, укытучы үзе өчен күп материал җыя. Бик күп материал җыя. Рәхмәт.